Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Кіші язмышы. Әлмәттә билгесіз хатын собыйын подъезд идәнендә калдырган. Нәкъ менә әлеге тәрәзә төбендә 4-нче һәм 5-нче этаж арасында баланы табалар. Ул одеялга төрелгән була һәм нәкъ менә әлеге почмакта ята. Игелек фестивале. Дари Добро фонды юбилейн каршы алды. Я хочу показать другим детям с ОВЗ, что наши ограничения, они только, как говорится, в голове, но не в теле. Йылдызлар кабына. Әлмәттә балалар һәм яшүсмерләр иҗатының 5-нче бәйгесе старт алды. Әлмәт өчен ул бик файдалы. Хәзерге көндә интернет челтәрләрендә бик күп конкурслар, ләкин балалар үзләрен сәхнәдә күрсәтергә телиләр. Әлмәт подъездында яңа туган баланы ташлап калдырганнар. Мондый кытышкыч хәл бүген иртән Ленин урамындагы 115-нче йортта күзәтелгән. Собыйны ир-ат күреп ала һәм хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итә. Видео күзәткечләр буенча собыйны билгесез хатын-кыз ташлап киткәне күренә. Баланы шәһәр балалар хастаханәсенә китергәннәр, аның әнисенең шәхесен хәзер хокук саклаучылар ачыклый. Әлеге хәлнең нечкәлекләрен Алсу Нуриева белеште. Ленин урамы 115-нче өйнең 2-нче подъездында ишекне ябып тора торган җайланма инде берничә атна эшләми. Шуңа күп фатирлы йортка кем дә керә ала. Кайбер төннәрне ишек шар ачык та калырга мөмкин дип уртаклаша биредә яшәүчеләр. Шуңа күрә баланы калдыручы да бирегә киртәләрсез үтә алган диләр. Нәкъ менә әлеге тәрәзә төбендә 4-нче һәм 5-нче этаж арасында баланы табалар. Ул одеялга төрелгән була һәм нәкъ менә әлеге почмакта ята. Борчылган яшәүчеләр тиз арада полиция хәбәр итәләр. Баланы тапкан ир-ат комментарийлардан баш тартты. Күп фатирлы йортта яшәүчеләр бу хәл иртәнге 6 тирәсендә булды дип уртаклаша. Подъездда җылыту системасы эшли. 4-нче һәм 5-нче кат иң өске этажлар булгач, биредә аеруча яхшы җылы саклана диләр. Хокук сакчылары видео күзәтү системасын өйрәнгәннән соң ак курткадан үзе белән кара сумкасы булган ханымнан шикләнә. Видеолар күрсәткән инде. Теге менә 119-дан машиналар йөреп тора. Вроде бы шуннан төшеп калган дип әйтәләр инде. Татарстан прокуратурасы матбугат хезмәтендә бу хәл буенча булай диләр. Шәһәр прокуратурасы бәлик булмаганнарның күзәтүчесезлеген һәм хокук бузуларын профилактикалау системасы органнары һәм учрежденияләре гамәлләренә бәя бирәчәк һәм нигезләр булганда прокурор чараларын күрәчәк. Алдан тикшерү органнары тарафыннан үткәрелә торган процессуаль тикшерүнең барышы шулай ук күзәтчелек ведомствосы контролендә. Бу темага без кабат әйләнеп кайтачакбыз. Безнең белән калыгыз. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә фатирында янгын чыгып 3 бала зыян күргән. Алар иләрендә ялгызлар гына куна. Әтиәниләре бу вакытта күрше подъездда була. Төнлә 12 яшьлек кыз төтеннән уяна, ул фатирдан йөгереп чыгып, әтисен ярдәмгә чакырырга өлгерә. Ир-ат шул арада янгын сүндерүчеләрне чакыра. Нәтиҗәдә 13 яшьлек кызның беләге пешә һәм ул төтен белән агулана. Аның 11 яшьлек инесенең 90% пешкән диелә Россиянең гадәттән тыш хәлләр министрлыгы рәсми порталында. Беренчел мәгълүматлар буенча янгынның сәбәбе гадәти шелтер тармагы тройник булган. Элгечтәге розетка өстендә кием өленеп торганга ялкын тиз арада фатирга таратыла. Янгында зыян күргән балалар хәзер Казанда. Аларның сәламәтлеге өчен Республика балалар клиник хастаханәсе табиблар көрәшә. Бөгелмә башлыгы Дамир Фаттахов Telegram каналындагы рәсми аккаунтларында бу хәлакәткә карата үз фикерен белдергән. Дөресен әйткәндә, мондый кытышкыч хәлне күптән күргәнем юк иде. Элеккеге тулай торакның яртысы
яшәү өчен бөтенләй яраксыз. Йортны күптән капиталь ремонтка кертергә һәм тәртипкә китергә кирәк иде. Программада ул 2028 елга гына тора. Йортны тулысынча инвентаризацияләргә һәм тикшерергә, анда яшәүчеләрнең барысында ачыкларга, тәртип урнаштырырга ди ул. Полный анализ проживающих, статус всех квартир, какие приватизированные, какие муниципальные, по найму, статус этих жильцов, фактически их проживание и непроживание. Второй вопрос. Капитальный ремонт. В каких годах был, не был? Если не был, почему до сих пор не было? В таком состоянии в принципе не может находиться дом. Башка темаларга. Яңа Кәшер интернат мәктәбендә тәрбияләнүчеләргә бәйрәм һәм ихлас игътибар бүләк иттеләр. Дари Добро фонды 15-нче юбилей игелек фестивален үткәрде. Ул ел сайын 1 декабрьдән 10-сына кадәр бөтен илдә уздырыла торган инвалидлар декадасы кысаларында сәламәтлеге мөмкинлекләре чикләнгән балаларга ярдәм йөзеннән оештырыла. Киләчәккә ышаныч белән тулы очрашуны безнең төшерү төркемендә күреп кайттым. Очень рада быть сегодня здесь, быть участником данного мероприятия. Волонтер Олина Жихангирова быел мәрхәмәтле Татарстан Республика премиясе финалына чыкты. Ул 10 елдан артык балалар үз көчләренә ышансын, хыялларына таба яңа адымнар ясарга курыкмасын һәм гомумән дөнья белән якыннанрак танышсын өчен төрле чаралар оештыра. Сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балаларның проблемалары белән кыз үзе дә кечкенәдән таныш. Когда я родилась, да, то есть ребенок с ограниченными возможностями. Мин үзем сәламәтлегем мөмкинлекләре чикләнгән балам. Һәм мин тугач, әти-әни мине үзенчәлекле баласыман түгел, ә башкалар кебек тәрбияләде. Шундый караш булганга мин үземдә чикләүләр түгел, ә киресенчә, шиксез мөмкинлекләр бар икәнен белеп үстем. Шуңа бүген мин шундый актив, иҗади һәм шат күңелле кеше. Бүгенге очрашуда да калган мөмкинлекләре чикле балаларга безнең чынлыкта мөмкинлекләребезнең шиксез булуын күрсәтергә телим. Что, наши ограничения, они только, как говорится, в голове, но не в теле. Тәрбияләнүчеләр өчен фестиваль концерт программасыннан башланды. Балалар өчен җырлар гына түгел, илһамландыра торган сүзләр дә яңгырады. Дари Добро хәйрия фондына бу вакыйганы оештыруда Әлмәтнең хатын-кызлар советы вәкилләре һәм барлык битараф булмаган шәһәр халкы ярдәм итә. Аларны инвалид балалар тормышын яктырак һәм күңеллерәк итү уртак максаты берләштерә. Махсус очрашу өчен Әлмәт һөнәри колледжы студентлары, аларның әти-әниләре һәм педагоглары укучылар өчен кирәкле канцелярия товарлары әзерли. Мега үзәк эшмәкәрләре сыйфатлы һәм уңайлы киемнәр җыя һәм балаларга тапшыра. Волонтеры – это... Волонтерлар ел фасылына, тәүлекнең сәгатенә карамастан һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер кешеләр. Башка кешеләргә ярдәм күрсәтеп, ул беренче чиратта үзе өчен дә яхшылык эшли. Андый кешеләрнең уйлавы, фикерләве үзгәрә. Потому что мышление меняется, сознание меняется. 16 ударов, то есть каждый трек делится на 16 ударов у нас. Допустим, вот трек Аврила. Мауктырыш остаханәләрдә балалар фантазияләрен эшкә җигә. Вакытны кызыклы итеп кенә үткәреп калмый, үз куллары белән истәлекле эшләнмәләр дә ясый. Остаханәләрнең берсендә катнашучылар шушындый чыршы уенчыклар ясады. Яңа ел якынлашу сәбәпле бу остаханә катнашучыларда аеруча кызыксыну уятты. Гипс фигурасын төрле буяулар белән бизәү, ДНКның характеристикасын белү һәм аны микроскоп аша күзәтү. Агач кисәкләрдән брелоклар һәм шарлардан эт ясау. Программа төрле һәм кызык иде. Мероприятие очень понравилось. Сейчас мы делаем собачек и шариков. Мне фестиваль понравился. Очрашу ахырында балаларны чәй артында тәм-томнар белән сыйладылар. Оснуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Она не микроскопическая,
Афәрин Әлмәт, қолабызда балалар һәм яшүсмерләр иҗатының шәһәр һәм район бәйгесе старт алды. Ул 5-нче тапкыр Татнефть компаниясе канаты астында шәһәр һәм район җитәкчелеге ярдәме белән уза. 5 көн дәвамында 5 яшьтән алып 25 яшькә кадәрге аерым коллективлар һәм ялгыз башкаручылар үзләренең иҗаты белән уртаклашачак. Бәйгене вокал-соло номинациясендә яшь талантлар ачып җибәрде. Менә алар зур сәхнәнең кечкенә йолдызлары. Чыгыш алдыннан дулкынланып, иҗади номерларын искиткеч итеп башкаралар да тамашачыларның көчле алкышларына күмеләләр. Бәйгене вокал-соло номинациясендә балаларның кеше төркеме ачты. Я волновалась. Я на сцене вся дрожала. Моя песня про девицу Бигелоу, как как ее унесло за облака в космос. Я выступаю 2-й год. Мне очень нравится. Я стала уверена и теперь не боюсь выступать. Беренче көнне вокал-соло номинациясенә 181 заявка бирелә. Жюри составында традиция буенча Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясенең профессиональ артист һәм башкаручылары, режиссер, педагог һәм атказанган сәнгать эшлеклеләре бар. Афәрин Әлмәт балалар һәм яшүсмерләр иҗаты бәйгесе елдан-ел зур сәхнәдә беренче адымнарын ясаучылар һәм үз талантын камилләштерүчеләр өчен ышанычлы мәйданчыкка әверелә бара. Компания Татнефть все делает для того, чтобы Татнефть компаниясе сезнең белән шушындый форматта очрашып, безнең үсеш булсын өчен барысында эшли. Бу безнең уртак эшебезгә кертелә торган социаль инвестицияләр, безнең тотрыклы киләчәгебезне ныгытуыбызны һәм бу сәхнәдә үз сәләтебезне күрсәтү өчен барысында эшләвебезне күрсәтә. вы, наши дорогие ребята, показывали свой талант. Бәйгенең төп максаты Әлмәт районының сәләтле балаларын, иң яхшы иҗат коллективларын һәм педагогларны ачыклау. Соңгылары арасында Айгөл Ямалиева да бар. Мондый бәйгеләрдә катнашу балада үз көченә ышаныч тудыра, ә педагогларга яуланган үрләрдә тукталып калмаска этәргеч булып тора ди. Балалар икенче төрле яктан ачылалар. Алар шул хәтле матур итеп җырлый башлыйлар. Үзләрен сәхнәдә тота белергә өйрәнәләр. Шулай ук без бик рәхмәтлебез очный форматта үткәргәнегез өчен, чөнки Әлмәт өчен ул бик файдалы. Хәзерге көндә интернет челтәрләрендә бик күп конкурслар, ләкин балалар үзләрен сәхнәдә күрсәтергә телиләр. Бәйге лауреатлары Сандугач Сайрар Илем балалар һәм яшүсмерләр иҗаты төбәк фестивале финалында һәм Созвездие йолдызлык эстрада сәнгатенең Ачык Республика телевизион яшьләр фестиваленең зона сайлап алу турында катнаша алачак. Тагын 5 көн дәвамында Нефть мәдәният сараенда иҗатка мәхәббәт атмосферасы хөкем сөрәчәк. Алга таба әле төрле номинацияләр буенча очрашулар планлаштырылган, гала концерт 8 декабрьдә узачак. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.